Хәерле кич, хөрмәтле тамашачылар. Башкортстан телевидениеһы тапшыруларын икенче программа буенча дәвам итә. Добрый вечер, уважаемые телезрители. В эфире телевидение Башкортостана. Послушайте, пожалуйста, информацию о наших передачах на сегодняшний вечер. Итак, в 18:50 мы предложим вашему вниманию передачу «Ясновидящая Фагиля Мингазова» на башкирском языке. В 19:45 служба 01 ко дню работников пожарной охраны. В 20:20 вы сможете посмотреть передачу «Сясян». Она посвящена 50-летию со дня рождения Фарита Камаева. В 21:15 «Минская земля, Минское единство». Передача на башкирском языке. В 22:20 документальный фильм и 22:50 реклама. Хөрмәтле ата-әсәләр, кадерле балалар. Хәзер һезнең игътибарга башкорт халык иҗадынан төлке һәм аю вакыятын тәкъдим итәбез. Бұл тапшыруда Башкортстанның атказанган артисткалары Сәвия Сираева менән Миңдегаян Сафина катнаша. Рәхим итегез. Balalar, kızlar, malaylar, siz bilmeyiniz mi? Etyesine izlemeyken, koyduyken o, izlemeyken şaka parayım eli. Kim var bunda? Etyesine. Bey, kim iken deyip durham, meni kursakıdım kelip yetken iken davağın. Havgınamı beni kösteyim, havgınamı kursakıdım. Etyesine. Bugün hep sakırmağıza kildim elimi. Heybet işlegensin kızım, heybet işlegensin bebekeyim. Hanine, işlep ilaysın, ha? İşler ne buldu bana koyun? Ne buldu? Güzel sözler. Kim? Yeli hülep bileli balam. Barğında hülep bileli bebek göstereyim. Yeli matur kıdım yeli. Bu yılsak yiyeceğim. Bunun aleyhinde kuralları var. Bısağı, sayağı, uktarı. Oğlum beni küsüp severken o kız yine. Kim beni? Küsüp sevinti mi? Küsüp sevintini. Niye? Tap ortağa yaran da. İtertip fırkattı. Bu ahlamda. Korahin şunday matur. Şunday gelgine külüp güne turgan kubelek güne kızdı korkuturga yarayımın iyinde. O ninziyetigen malay. Әлейһәң бик көсле түгел, юк. Көсле малайдар улар, шыхатлы матур кызларды, йомшак юаштарды, көсседәрде рән етмәйдәр улар, юк, рән етмәйдәр. Ул көсле малай түгел, ул көссез, усал, явыз, насар малай ул әлейһәң. Ул насар малай барыбер ул тормышуны язалаяса, ул бит насар ният менән. Кешеләргә гел яхшылык, өләшкән ярдамсыл малайдарга гел тормыш һәйбәт караясак, улар гел уңышлы буласак, уларның эше, кешеләр уларды яратасак, шулай бит. Бына туктале кызым, тыныслан, тыныслан, күзләреңдән яшьтер аккан, кара. Ялтыным дейінде. Хәзер мин һиңә бер әкият һөйләп ишеттирәм. Әйе, тыныслан әле, бына дусларың да йыелгандар, кара әле, зәңгәр экрандарга якынрак килеп утыргандар. Ана дусларың ана йыелышып утыргандар. Барыгызга ла хәзер бер әкият ишеттирәм. Әзерсегезме тыңларга балалар? Хәзер мин һеҙгә
Хәйләкәр төлке менән аю турahında bir әкият һөйләячәкмен. Bir zaman төлке, хәйләкәр төлке аюды нисек алдарга икән дип баш вата башлаган. Шунан авылга барганда, bir юнһез хуҗаның bir тәпән әсгән балын урлап килтергән дә, аюга бүләк итеп биргән. Аю был әсеп алды бик яратып искән. Хатта шулай яратып искән, иттереп үк киткән ди. Иттереп алгас, төлкене, теге хәйләкәр төлкене күтәреп алып, мақтай башлаган. Мақтай тей. Һин иң яхшы дусым минең. Һиннән башка минең бер дусым да юк. Иң кадерлем һин минең дип, тегене күтәреп алып, урманга алып сыгып киткән ди. Шунан унда яртқыстар, январдар, баргыз да йыелыгыз, күрәгезме минең төлке дусымды. Иң кадерле дусым минең төлке. Уны кыйырһытмагыз. Ул хатта миңа адырак, туганрак та әле дип тегеләргә хөрәнле икән. Бөтә янлектәр, бөтә яртқыстар шок каткандар был хәлгә. Карагыз уны, кыйырһыта күрмәгез, яберләмәгез минең иң кадерле дусымды. Югыйһә баргызла тукмап, үлтереп бетерермен дип үкрә икән аю. Ул төлке минең иң кадерле дусым нимә һорай? Шуны эшләгез, баргыз да югырып торыгыз уның алдында. Нимә теләй, шуны үтәгез. Нисек теләй төлке, урманда үзе теләгәнсә яшәһен. Берегез дә уга комасауламагыз дип иттереп аю үкерә икән. Шунан бөтә янлектәр, бөтә йыртқыстар аюга ярар, аю агай, сез әйткәнне үтәрбез, без уга кагылмабыз, ул ни әйтә, ни һорай, барганда эшләрбез дип дерелдәшеп һүз биргәннәр икән аюга. Шунан аю теге төлкене күтәреп алып кайтып өенә алып кайткан ди. Әйдә, үдиңдәге күк бул, әйдә, тартынма дип өенә алып инә икән. Шунан икеһе бергә ятып йоклагандар ди булар. Иртән торгас, аю карага, эргәһендә бер төлке ята икән ди. Бұл кем? Нишләп ул минең эргәмдә ята? Кайдан ингән ул? Кем уны индергән? Нисе кайдан, нишләп, ниндәй юрәт иткән ул минең эргәгә ятырга? Дип үкерә башлаган аю. Баны итеп калды. Төлке йокыһыннан уянган була ди. Кем уята икән тиһәм? Үдемдең аю икән. Хәерле иртә, аю агакаем дип югалана икән төлке. Туктале, хәерле дә, һин нишләп кайдан килеп индең минең өйгә? Нисек курыкмай минең өемә килеп индең? Һин минең эргәмә нишләп яттың? Дип акыра икән теге аю. Аю агакаем, оныттыңмы? Кисәкис икәүләп әсегән бал эстек бит. Онытканмын икән. Хәтереңә төштеме? Аю агакаем дип югалана икән төлке һаман. Аюның һаян үкрәтеп, ниндәй бал, бер нәмә лә хәтерләмәем, баш авырта, баш дип үкеренә икән аю. Кит, сыгып кит хәзер өемдән, күземә күренә булма, башым таш, сатнай, баш икән. Был хәлгә төлке йөгереп сыгып каскан һәм хәрләнгән. Нисек итеп был аюдан үз алырга хәдер дип баш вата башлаган.
Шул вакыт күрә яланда аусылар киләләр икән. Һунарсылар. Шунан һуң карап торганда югырып теге һунарсыларның каршына ялт итеп кенә сыкканда төлке койрыгын булай булгаганда сатанлаган булып һунарсыларның алдынан бер галаган да сабып киткән булган. Шунан һунарсылар эләкте дип төлкене эдәрләй башлагандар. Югырәләр, төлке буларга күренде лә ялт иттереп аюдың өйенә табан борыла икән. Шулай иттереп килеп, һунарсыларны аюдың өенә алып киткергән дә үзе куе шарлык арасына инеп югалган. Инде һунарсылар аюдың өен уратып алып, аюды атып, авылга алып кайтып киткәннәр ди. Ошо тиклем зур табышка шатлангас, һунарсылар төлке турында уныткандар да, уйлап та бирмәгәннәр. Аю тиклем аюды атып алгас, төлке уларга кирәкле булмаган. Шунан төлке моны күзәтеп кенә торганда, ялт иттереп кенә аюдың өенә инеп тә урынлашкан. Шулай итеп йылы өйдә рәхәтләнеп яшәп ята икән бу төлке. Аюдың урманда күренмәй башлагас, янлектәр, йырткыстар аюды югалткандар. Бәй. Аю агайым күптән күренмәй, нимә булды? Әллә авырып китте микән дип хәл белергә килә башлагандар. Бер көн шулай бурһак килгән. Аю агакаем. Шул арала ишек тасып итеп кенә төлке килеп тә сыккан. Микәнең бик тавыш күтәрмә. Тавышланма. Аю агайым шул тиклем сирләп ята. Тавышлана күрмә. Шулай менә хәлен белергә килгәнем күптән күренмәй башлана дигән бурһак. Беләңме, аю агайыма кош ите ашарга кирәк. Һин берәй кош тотып килтерә алмассың микән? Аю агайым сен була, хәзер тотып килтерәм дип югыргән дә, шундук зур гына бер кошты тотып та килтереп биреп киткән ди. Шулай итеп, һәр килгән янлектән кош ите сорап, кош ите ташытып, төлке үзе ашап, рәхәтләнеп, химереп, төлкенең өендә яшәй бирә икән. Шунан һуң бер сак бүре килеп инә. Бүре киләлә. Сәлам, аю агай! Аугырамы? Инергә мөмкинме? Тиюгә югырып аюдың өенән тагыла теге төлке, хәйләкәр төлке килеп сыга. Агайым, тавышланма, зинһар. Аю агайымды уятаһыңа. Буна ишеттем дә, аю агай бик авырып киткән дип ишеттем, хәлен белергә килдем. Кана инеп, хәлен белеп сыгайым әле дип инә башлаһа, төлке уга каршыгына баскан. Юк. Аю агайым беркемде лә индергә кушманы дигән. Ярай, лабырдама. Нишләп хәлен белмәйм ди, хәлен белмәйсе китәмме дип, бүре тигене төрткәләп индергә башлаган ди. Төлке асу килеп, бүре агай, оныттыңмы ни? Кем менән һөйләшәһең? Мин аю агайым минең турыда әйткәйне бит, мин уның иң якын дусы. Һин миңа тавышыңды күтәрмә. Рәнҗетәһең һин мине. Бүренең кытысты дип. Төлке туган, гафу ит инде мине. Шулай. Холык шулайрак бит инде минең. Ярай, гафу ит. Булдыра алсаң гафу ит. Гафу ит инде аю агайма әйтә күрмә инде был хәлде дип үтенә башлаган, гафу ит сорай башлаган. Шунан һуң төлке болай дигән. Бүре агай, әгәр мөмкин булһа, аю агайма берәй кош килтерер инең. Кош ите һорай. Бәй, була ул. Аю дусы сен була ул, нишләп булмаһын? Хәзер китереп җиткерәм. Диде, бүре китә. Күп тә үтмәй, бүре зур һиммәт бер кош тотып килеп тә итә.
Buna Tülkü tuğan. Ey, oyu ağayı bilsin, yel tügel. Tip zor kışta tutup tura eken. Tülkü karşına sıkanda, yaray rahmet, buragay. Kildir kışta ödüm indirip birip, yok. Kaşta ödüm indirip birem. Kusten esminen ingenge, ayu dosa sulanmaz. Yok, burri ağay. Ayu ağay məligine yıkılap gitteligine. Uyatırğa yaramay. Uyana kurmen, həligine yıklan. Yağı inden işlep uyatat dey. Din bana şulayğına inirimin de. Yıklap yatkan, onun nurlu yüzüne bir korap. Hıklanıp onun halini bilip, şulayğına sığırmaz. Uyatmam, dip hüley başlagan. Yok! Tip karşılaşıp karahala buru bergilep, kosten esminen kilgen gası olan mayol, tip kirgende kitken tip ayudun ırgahına. Buru ayu ırgahına inip gitken, Tülkü işten qayda bargandığın hidipkine kalganda dey, şarlık arahana şit baskan dey. Buru bütün hemen anlap kilip sıqa ayudun yuklığın neydigen anlap kilip sığıp, Tülkünü izlep karayda, Tülkü bir yerdele yok dey. Buri hamanda ana şu Tülkünü izlep yürüydü, emme taba almaydı. Eye, okşanım ekiyetim, Okşanlı ekiyetine. Eye, Ufallıktı, topaklıktı, keşitmehe akıl menen barbar yenirge alga sıgarmasa gerek. Bit. dürüs kursak kıdım şulay, usallıkты, mekirlilikti, bar bir akıl yine. Eye, akıl yine. Buna min hineyle, dostlarına eytirhen, hevgeyle, kızlar, molaylar, dostlar. Hevge bir ütenisin var. Buna oynagan vakitlarınızda, uykugan yerlerinizde, koydağına bulhağızda, buna ışınday kıdıklı halder, majaralı halder, gıybretli halder durağında, bizge yolu biberhagir. Biz buna şunun barığında, buna Aşı yumğağıma min onu uray barar inim. Eye, aşı yumğağıma urar inim de. Onu başka balalargala aşı halderde hilep işittirir inim. Bizim adresi bileğin değil mi? Üfüqalaha, Başkırtistan televizyonu, yumğaq, Ekiyet yumğağı tapşırığına tibyarhağız. Buna kırsak kızım eyle, dirteyte, hüzün xatlarığız bizge kilip yitesek. Hadirge balalar hüzün münen hoşlaşabız, kilehi sıraşkanğa tiklim hav bulurum. Kadirli dostlar, kızlar, molaylar, hav bulurum. Kadirli dostlar, Башкортстандын аткаланган артисткалары Сәвия Сираева менен Миңдигаян Сафина башкаруында һез юрт телле, мажаралы башкорт халык әкиятләренең бере Түлке менен Аю әкиятын тыңланыгыз. Әкият иленә бүгенге сәяхәт тамам.